Ең бірінші біздің ақидадан болып тұра Аллахтан ғана қорқу. Мына бұл сиқыршылардан, жиннардан, ниндейдір Алла Subhanahu Wa дұшмандарынан қорқу, Алла Subhanahu Wa Ta'ala қарағанда қорқудан көбірек болса, инде ширкка кіре. Шуңа күрә сихырчы булсынмы, шайтаннар, жиннар, иблисләр булсынмы, ислам динендә, безнең шәриғатта, ақидабызда алардан қорқу гомумән ярамый. Алла Subhanahu Wa Ta'ala қарағанда қорқуга қарағанда күбрәк қорқу белән. Кайбер кеше жиннәрдән курка, калтырый, сихырчылардан курка. Нишләп? Чөнки Алла Subhanahu Wa Ta'ala теләмәсә, хойтанда 1000 сихыр булсын, хойтанда 1000 сихырчы булсын. Алар сиңа бер бөртек тәген, бер тузан бер тойгатлык тәген зыян китерә алмыйлар, әгәр дә моны Аллаһ теләмәсә. Шуңа күрә чын дөрес ақидада булган, ахли сунна вал җамаада булган мусульманнар бөтен нәрсәне Аллаһка тапшыралар. Я Раббым, син бөтен нәрсәгә кудрәтле. Ла хаула ва ла кувата илля биллах. Син нәрсә телисең, шул гына була. Син барлык нәрсәдән көчлерәк, кудрәтлерәк дип шулай торып дуга кылып, Алла Subhanahu Wa Ta'ala таянар, тәвәккәл кылалар. Шуңа күрә бу нәрсә бик мөһим, бик мөһим. Кешеләр сихырчылардан куркып яшиләр. Аның турында начар сөйләргә ярамый, ул безне ишетә дип шундый куркыныч, ширк сүзләр әйтәләр. Алла сакласын. Киресенчә, мусульман кеше көчле булырга тиеш, аларга карата. Каршы булырга тиеш. Хәтта ничек хәдисләрдә килә бит, әгәр дәген шайтан азан ишетсә, усыра кашыр дип. Мөхәммәд саллаллаһу специально шулай әйтә. Ни өчен? Шуңа кадәр аның куркак, трус икәнлеген күрсәтер өчен. Әгәр дә кеше дөрес акыйдада икән, Коръән сүннәткә чакыра икән, аннан да көчлерәк кеше юк. Ничек итеп Ибн Кайым, Ибн Кәсир үзләренең китапларында әйтәләр, тәвәккәл кешедән дәген көчлерәк кеше юк дип. Ягъни Алла Subhanahu тәвәккәл булган кешедән. Шуңа бу бик мөһим. Шуңа күрә менә моны гади халыкка еш сөйләргә кирәк, аңлатырга кирәк. Алла Subhanahu Ta'ala йөрәгегезне бәйләгез. Алла кушканны күбрәк яратып эшләгез. Чөнки алар барысы дагы сезгә бер саклау сәбәбе булып тора, үзегезне саклау сәбәбе. Ничектер галимнәр аңлаталар, менә бронжилет кебек. Син күп итеп зикрләр кыласың икән, өйдә музыкалар уйнамый икән, әгәр дә син Коръәннәр тыңлыйсың икән, өйдә кычкырып Коръән укыла икән, өйдә әгәр дә сүрәтләр юк икән, гөнаһлы нәрсәләр юк икән, син зикрләрне күп итеп әйтәсең икән, ул син бронжилет кебек калынрак була. Һәм сиңа бер кем дә, бер нәрсә дә, берни зыян китерә алмый, чөнки сине Аллаһ үзе саклый. Ничектер хәдисләрдә килә, кемдә кем җәмәгать белән намаз укыды икән, иртәнге намазны, мәсәлән, ул инде Алла Subhanahu Ta'alaның сагы астында булачак көне буена, мәсәлән. Кемдә кем зикрләрне укыды икән, аңа зыян китерә алмый, мәсәлән. Яисә Бакараның ахыргы 2 аятын укыды икән, аңа бер нәрсә зыян китерә алмый, мәсәлән. Ул аңа җитә дип килә хәдистә. Кемдә кем, мәсәлән, Абу Хурайра хәдисеннән килә, кемдә кем Аяtul Курсине укыды икән, Алла Subhanahu Ta'ala саклый ди, аңа шулай бер кеше бер нәрсә зыян китерә алмый ди, мәсәлән. Шуңа күрә кешегә әзрәк батырлык сеңдерергә кирәк, йөрәгенә, иманына. Аллаһтан курык. Алла Subhanahu Ta'ala кайт. Син әгәр өеңдә музыка акыра икән, әллә инде бер энәдән куркып ятасың, ул миңа зыян китерә дип. Теге гади халыкка әзер катырак аңлатырга кирәк шуны. Син Аллаһка кайтмыйсың икән, Алла кушканнарын үтәмисең икән, Алла Subhanahu Ta'ala тыйган нәрсәләрдән тыелмыйсың икән, син өеңдә музыка акыра, ширк белән тулган, бөтиләр нәрсәләр анда эленеп тора. Алла Subhanahu Ta'ala нәрсә ди? Мин аны үзенә калдырдым, шул бөтиләренә калдырдым ди. Шул бөтиләрне саклап карасын ди. Хәдисләрдә, аятләрдә килә, кутси хәдисләрдә килә. Шуңа күрә монда әзрәк халыкка Алла Subhanahu Ta'ala йөрәген бәйләргә, Аллаһ диненә кайтырга дип аңлатырга кирәк. Әгәр дәген кеше Аллаһ динендә нык тора икән, аңа әйткәнемчә, бер кем дә, бер нәрсә дә, берни зыян да китерә алмый. Менә моны яхшылап сеңдерергә кирәк халыкка. Бу кешеләргә хәзер нишәргә дигән шушы хәдискә кайтканда, шушы нәрсәгә инде хәзер сорауга кайтканда, галимнәр аңлаталар. Кеше кул хуаллаһы нас фалакны укып, шушы энә кебек нәрсәне сындыра. Нәрсә әйттек, бер кагаз булса, нәрсә булса, шулай кул хуаллаһы нас фалакларны укып, шуларны чишәләр һәм яндырып бетерәләр, мәсәлән, язылган әйткән булса. Әгәр дә шушы энә кебек шул нәрсәләр ошаган икән, кул хуаллаһы нас фалакны укый һәм берни шиксез булырга тиеш монда. Ягъни кеше курыкмыйча, шикләнмичә шуны сындырып ташларга тиеш. Һәм иншалла берни зыян да, бер нәрсә килмәячәк. Һәм әйткәнемчә, әгәр дә кеше Алла Subhanahu Ta'ala якынрак була икән, инде шайтаннар аннан ераграк була. Бу аксиома, закон. Әгәр дә кеше Аллаһтан ерак икән, димәк инде ул шайтаннарга, иблисләргә, сихерчеләргә үзенә күрә бер җиңел бер максат булачак, теге легкая цель дип әйтәләр бит. Һәм ул аларга якынрак булачак, шайтаннарга, җиннәргә, иблисләргә, чөнки Аллаһтан ерак. Шуңа күрә бу
bir-birсенә капма-каршы булган нәрсәләр. Син Аллаһка якынрак икән, бел, синнән шайтаннар дагы, җеннәр дәген усыра-усыра качачаклар. Синең өеңнән, синең гаиләңнән. Чөнки синең өеңдә Коръән укыла, намазлар укыйлар, зикрләрне әйтәләр, вәгазьләр тыңлыйлар тәүхид буенча. Әмма әгәр дә кешенең өендә музыка акыра, ул намаз да укымый, җәмәгать намазына мәсәлән йөрми, гаиләсе диннән ерак икән, инде ул шайтаннарга, иблисләргә якын була. Һәм галимнәр әйтәләр, менә бу сүзләрне ешрак кабатларга кирәк, гади халыкка аңлатырга. Аллаһ Subhanahu wa Ta'ala бар нәрсәгә кодрәтле. Аллаһ Subhanahu wa Ta'ala бөтен начарлыктан, барлык зыяннан кешене саклый. Аңа авыр түгел ул. Аллаһ Subhanahu wa Ta'ala. Аллаһ Subhanahu wa Ta'ala бар нәрсәгә кодрәтле, бар нәрсәдән көчлерәк. Шуңа күрә Аллаһ Subhanahu wa Ta'ala кайтыгыз. Аллаһ Subhanahu wa Ta'ala йөрәкне бәйләгез. Аллаһ Subhanahu wa Ta'ala белән кушканнан үтәп, тыйганнан тыелып яшәгез. Чөнки Аллаһ Subhanahu wa Ta'ala безгә шуны кушты. Шуны безгә ярата. Ул сихерчеләр булсынмы, шул нәрсәләр булсынмы, шайтаннар, иблисләр булсынмы, әгәр Аллаһ теләми икән, бер бөртек хәтта сиңа зыян китерә алмыйлар. Алар ничек итеп Коръәндә килә бит, иннә кәйдә шәйтана даифа ди. Шундый шайтанның шушы хитрислары дип әйтик инде анда, шул кейт дип аталган, аның начар уйлаган нәрсәләре, ул ди даиф ди. Ул бик слабый ди, берничә алмый ди. Әмма кызганычка каршы кешеләр шушыны аңлап бетермиләр, диннән ерак һәм бер бөртек нәрсәдән куркып, бөтен нәрсәдән кечкенә генә теге шайтан өреп кенә җибәрсә дәген, инде шуннан сразу куркалар. Шуның белән әле барлык нәрсәләрне бәйлиләр. Үзенең шу уңышсызлыкларын, авыруларны, нәрсәләрне. Шуңа күрә бу иң беренче үземә насихат, аннан артыннан сезгә барыгызга насихат. Аллаһ Subhanahu wa Ta'ala якын булыйк җәмәгать. Аллаһ Subhanahu wa Ta'ala ныграк булыйк. Ничек итеп Шәйх Сөләйман Рухайли күптән түгел шундый матур бер вагаз сөйләде. Әгәр дәген син үзеңнең милләтеңне, үзеңнең халкыңны торгызасың килә икән, көчле булуын телисең икән ди, тәүхидкә өйрәт аларны ди. Ширкның куркынычлыгын өйрәт аларга ди. Тәүхидтә нык булсыннар ди. Үзең күрерсең ди. Синең милләтең, синең кавымың, синең җәмәгатең, синең татар халкың ди, мәсәлән, үз халкың инде. Көчле булачак ди, нык булачак ди. Аллаһ Тәгалә җиңү бирәчәк аларга ди. Барлык дошманнардан, барлык шайтаннардан, барлык нәрсәләрдән. Үзегез күрәсез, әгәр дә кеше шушы тәүхидтә, ислам акыйдасында нык икән, аңа беркем дә бернәрсә зыян китерә алмый. Әгәр дә кеше бидгатьләргә баткан икән, сөннәттән ерак икән, гөнаһлар кыла икән, инде кем булышсын аңа Аллаһтан башка? Аллаһ Тәгалә булышмый анда, калдыралар андый кешеләрне. Аллаһ Subhanahu wa Ta'ala безне шушы туры юлда нык булырга насыйп әйләсен. Аллаһ Subhanahu wa Ta'ala безнең гөнаһларыбызны гафулардан әйләсен. Аллаһ Subhanahu wa Ta'ala безне туры юлда ныкласын. Аллаһ Subhanahu wa Ta'ala безне барыбызны үзе вәгъдә иткән мәңгелек җәннәтләренә хисапсыз керергә насыйп әйләсен. Һәм Аллаһ Subhanahu wa Ta'ala безне барыбызны да үзенең яраткан кулларыннан кылсын. Валлаһу а'лам.